Hozir beramiz. Orshada bugun shonga shuamiz. Tatar radiosi ham endi Orsha rayoni mana bunda ko'pgina ovullardan. Она хочет быть самым веселым мужиком. Но она не понимает, что быть веселым, это еще не значит, что надоедать нужно. Кімдер міне мұнда бар, қазір мен таныштырып қана кетем. Демек, сіздің қоршыңызда Татар радиосы диджейі, Кінәр Орша районы, Кінәр ауылы жігіті Рамиль Шарафиев қолшау болырға керек. Барыңызға да сәлем достар, яқташлар. Рахмет. Һәм менә монда безнең каршыда инде мөхтәрәм шулай кунаклар бар һәм безнең мәгълүмати партнер Казандагы 105 FM эшлегендә эшләүче Татар радиосы менә тулы составта булмаса да, ләкин кайтканнар кайтты. Аерым әйдәгез аларны сәламләп алыйк. Менә алар биредә торалар. Күбесе диярлек шаңгыда, күбесенә шаңгы җитмәде. Алма, менә монда кырып бас. Беренче булып бас, яме? Алмаз оператор без. Һәм безнең Арчаның җитәкчеләре дә шулай ук менә монда биредә. Ничек инде аларсыз, алар үзләре күрсәтәчәк үрнәк. Бүген шушы шаңгы юлына баскан вакытта шулай бит. Айваз, әйдә сәламләп алыйк безне. Достар, әйдәгез бергәләп тыңлыйганыбыз Безнең партнерыбыз исеменнән, Татар радиосы исеменнән, якташыбыз Татар радиосының баш мөхәррире, главный редактор Татарского радио Айваз Сатыров аңа сүзне биргәне. әйдәгез бер алкышлап каршылайк достар. Татар радиосыннан спорт сөюче горур данлыклы Арча халкына физкульт сәлам. Бик тә шатмын үземнең туган Арчамда менә шушындый матур чараларның узуына һәм халыкның спортка, хәрәкәткә, бәрәкәткә тартылуына. Шуңа күрә бүген дә без тагы бер кат үзебезне бар яклап уңган Арчалылар икәнлегебезне күрсәтергә тиешбез. Без бар яктанда булган җыр ягы дисеңме, сәнгать ягы, мәдәният ягы һәм менә спорт ягыннан да без беренчеләр, без алдынгылар. Шуңа күрә барыгызга да уңышлар, барыгызга да матур кәефләр. Рамиль, әйдә, разминка ясата беләсезме шаңгычларга? Разминка. Аны син белергә Менә карагыз, разминка кичкенә генә, 2 шаг дип атала разминка. Иң беренче чиратта уң аякны алга, раз. Максимально тянем. Арттагысы китә шпагат. Хәзер киресенчә аякны алыштырдык һәм сул аякны алга, раз. 2. Теге егет туйды походу. Хәзер чалбарларыгызны бер тикшереп алганнан соң старт булачак. Вот шул. Иптәшләр, әзерме? На старт. Внимание. Поехали. Уңышлар дуслар, барыгызга да 2017. Старт. Җайлап кына, әкрен генә кумагыз. Беренче, икенче, өченче урын булмаячак. Булачак 1000-нче, 2000-нче һәм 3000-нче урын. Әйдә дуслар, кабатлыйбыз. Балалар соңыннан гына китәчәк, аларны әзерләп торсагыз була. Әйдә калган шаңгычларга уңышлар барыгызга да. Бер-берегезне хөрмәт итеп, матур гына шаңгы шуып кайтырга язсын барыгызга да. Булат әзрәк музыканы ачтыр. Әйдә тагын бер җылынып алабыз. Уң аякны алга чыгардык. И музыкасына киттек. И 1, 2, 3, 4. Менә шулай. Аяк иттегез, аяк иттегез. Стоп. Фальстарт, обратно. Бит музыкасына җылынабыз дигән инде. Дүртенче сыйныфлар кырады. Финишеры, хәрәкәттә бәрәкәт ягына җыелабыз. Ә без куршау, Әйдә, Аллаһ шөкер. Арткарак кирегез, яңа арткарак. Дүртенче сыйныф арткарак. Сейчас я спрошу, как настроение, а вы все вместе ответьте мне, как на самом деле ваше настроение, ладно? Поехали. Раз, два, три, как настроение?
Сразу aytsangiz kommentariy berib oling'iz hali shu. İlyas, bunda shunday Motor masala sizga. Birinchidan kerak, bo'ylarni yaqindan shonga bosgan yo'q edi. Men shapirasim. Men o'zim g'ashiblandim, forma parasol saqlangan ekan baribir. Ana teganda bo'laklilar harakatda barakat yerida borib, o'zingizning o'rningizni bila olasiz. Bunda finishga bo'ladilar. Keyin borasiz. Şanmışlar hazır mı? Oh, молодцы. Yara, молодец. Aytsangiz, bolalar startga bosing'iz. Finishdagılar bizga qo'l bulg'ab olsinlar hali, mana finishdagılar. Mana shunda qaramiz hemen. Давайте. Qarshi qarashin, to'xta, tag'in bir qo'rqitib qoidalarni aytib o'tam. Bir-biringizga tomoshalamay, tayoqlar bilan turtmaycha boringiz ham. Bu yarış tugul. Bu bari tek do'stlarcha shong'ishu. Ayyo. İlyas, gittik. Men aşıqmağız. Gitib bitsinler. Hazır tag'in bir kontrolni yazrak. Shit kerak. Aytasiz, men bunda turuvchilar 2 adım ortdayaman. Men bunda bog'lar olib ketib bor sizdan. Nasıl yazrak ortqara. Внимание. На старт. Марш. Aytasiz, so'ngishlar bog'larimizga bitta ko'yikish. Ты как Обама прямо. Так, ayda, bulayroq situatsiya. Hozir. То есть ничек киши bilan sportda shunday kishilar bilan преданный deb aytgan fanatlar настоящий. Mana o'zining bazasi o'zi yig'anida tegi shong'ular qo'yindir olgan, nima hozir borsini silib berashak. Mini muzey deb atalgan zam. Raisa bo'y boshlaymiz. Bu Rossiya shong'ularining 60-yillarda Yaşlılara bakın sanırım ne bu sanırım 65. yılda başkan Finlandiya'dan Olimpiyada. Bu vakitte bir bu internet atıra bu şanlı pazarda var 100 bin. Ne bu şanlı. Reis mitalini Rusya'ya var şu an. Yani bu zinde olan da sonra şanlı. Finski bir yana fakültesi. He, 20 yılında bu. 20-60 yıl oldu. Böyle bir kuyulma kalıyor birden de. Spuşni hatta olimpiyadalar bizning geldik. Rossiyadan bizga şapkan, miyada şapkan şanlar bu. Rossiya 60 yıllarda şanlar. Eski teki şanlar. Bu bari ayrılan. Mana bu iyi bular bizim şanı. Roma 60 yılda. Mana bu Finski. İkisi bir yere takılıyor. Barın içindeki burada hatta indi ayrılıp durur. Bizimki tepeşine gitti. Maltabaya salgan. Maltabaya salgan iyi. Nasıl Finski mana? Gel. Royal'la beraber Jake'nin şu ortamları gerekiyor. Jake'nin şualar mısın diyor mesela. Bu arada gerekiyor. Fark bir kahveyi de var, bir mesela spor bir kahveyi de var. Это в каком вагоне? Да, я Олимпиаду сделали. Ну, Раис Витальевна в них бежала. Меня на музейный улан бар.
Такие жылы жаңа бежала, уступала. Но вы поняла, он легкий марик айтқанда был. Ну они очень дорогие были. 1000 стоит. Но сейчас не хуже кататься. Невозможно. Возможно кататься, но просто А сейчас вообще Олимпиада делают? Сейчас Олимпиада. Keyiflerde mana shu shunday bizning qo'noqlarimiz da o'yinlarga aktiv qatnashadilar. Shuning uchun, hurmatli do'stlar, men startni o'zim beraman. Oshiqmaymiz, birgalashib, ketdikmi? 1, 2, 3, start berildi. Mana hozir qoriymiz endi hurmatli do'stlar, muhtaram kelgan qo'noqlar, birdaniga shu xirma-xir kerak tugul avziy. Mana e'tibor etingiz. Endi bunda ozgina sizdan fikr bo'layashaq, bir yoqdan birgina yigit bo'ldi. Ammo lekin bunda qish onda tugul. Bunda qizil kurtka kiyib kelirga kerak edi. Mana shu g'ana. Endi hurmatli do'stlar, bir yoqda Tatar radiosi. Ammo lekin hurmatli do'stlar, Tatar radiosini Orshalilar komandasi jiyamiz. Kuchli bo'lgan, o'zida kuch topgan. Hamida Tatar radiosini qarshi turg'ay Orshalilar bordir, rahim etingiz. Никто не хочет идти против вас! Никто не хочет против вас идти! Никого нет! Состав. Яра, 5 olsanız da yarı. Tak. 5, 2 kız, 3 yigit. Bundan şolay o'tmasan edi. Tak. Bir qiz kerak. Tak. Orshaning birdan bir qizi Shulpon deb o'ylag'iz, yaxshimi? Shuning uchun istakni o'zim beraman. Durustmi? Ishlar durustmi? Oltov mana Orshada soni bilmay deganlar edi. Rustam, obtirab turma, qirg'ara ketib. Ты думаешь, тебе это поможет? Qolmagan. Istakni o'zim beraman. Hurmatli do'stlar, oshiqmaymiz, birgalashib. Ketdik. 1, 2, 3. Hoppa. Tatar radiosini qarab turibsiz. Bir degan yigitlari yig'la bo'lsa-da yurishlar. Qarabsiz sizlarni. Oy bo'ladi, Молодец. Kek shulayda kayflari ishik, kayflar. Покажите свои лица теперь. Bo'ladimi, kayflari yaxshi. Ammo lekin peshatkasiz kelgan. Yaxshi. Ну как же так? Endi hurmatli do'stlar, aydagizlar, kimlardan qatnashasiz keladi? Tag'in kanaldan qo'shib yanana. Hayda. Bolalar siz qatnashdingiz endi. Aydagizlar, azrak mana yoshlardan Не хотят даже лица свои показывать теперь, не поворачивается. Opalar, abilarni da kutib qolamiz. Manda равнинада шешілер, мында думаешь, бармысың? Второй номер. Күчле бара, әйтергә кирәк. Монда пока даже кем җиңәчәгәндә әйтеп булмый дөресен әйткәндә теге. Так, нәрсә булды монда? Так, йолдызлар ничек ятты? Паси якынрак шунса әйбәт. Все, şimdi. Yok ya telefon içinde. İşte yok. Yok bir de teyze. 2-0 pakayla aldın. Tak 2-0. 2-0. 2-0 birler çingib bora fakat. İyi. O o'yin narsa turida ekanini men bilmayman, lekin bir qiziq. Aka birlar jingganlar ekan. Ринат Халяскаров. Я что, Роберт? Руслан, давай. А снимать-то кто будет? Я. Так, давай Лилия. Давай. Нет, я снимаю.
Билал, давай, Билал, к нам. Ну все, вы проиграли. Все? Готовы?